Қол алейхи салату вэс-салям, салату духа, салату л-аввабин. Пейамбар біз саляллах алейхи вэс-салям етті духа намазы, у кенушиларының намазы. У кенушиларының намазы. Духа намазының вақыты башлана қияш шыққаннан сон, үртабилан, қияш шыққаннан сон, 15-20 минут вақыт ұзғаш. Яни, қияш сынгі бейтлигінде жирден кубтарда гэш. Хам духа намазының вақытта шыга қияш зауаліга жидкэнши, қияш зауаліга жидкэнши 15-20 минут қала. Яни, ида намаз алды ман. Духа намазынын кулэми 2 рэкка гэттан башлана, ин кимінда киша 2 рэкка дукураты гэш. Хам ин куби, қойбар ғалимна рэйта 8 рэкка гэттай. Қойбар ғалимна рэйта Көп мо уксаң да ярый ди. Көп мо уксаң да ярый ди. Бианарабыз саллаллаху алейхи вассалам хабар итте, кешедә 360 буын бар ди. Кешедә 360 буын бар. Һәм духа намазын уку, духа намазын уку. Шушы 360 буын ишин рәхмәт белдирер Аллаһка. Рәхмәт белдирер. Андый гызым? Demek kişi eğer duha namazın okuyken Allah'a şuşu шушы için rahmet bildirin. Kişinin teninde nini yine belki yine nokta bulmasın. Kuzenek, bir kuzenek. Hatta bu artık Allah emri bilen yine yaşay. Bu artık Allah emri bilen yine yaşay. Minetliğim kuzler hem başkaları. Belki bir kişinin e Allah бұ белекеген нүктага, бұ белекеген күзанакка, уларга, ягъни эшләмаска, ягъни өзінің вазифасын үтәмәскә куша бұ бу күзанак токтаячак. Һәм шулай ук башка кешенин буыннары. Син бүгін gün юрисен күрәсең, шабасын, һәм башкасы, һәм башкасы бар тик Аллаһның рәхмәте белән. та бирмибез. Безгә бүгенге көндә бу нигъметләр, Аллаһның нигъметләре тиешле тиеш булган шикелле. Кеше йоклый, уяна, хәтта моның турында уйламый дагын. Нинди монда Аллаһка рәхмәт белдер. Ул хәтта моның турында уйламый да, ул тиеш кебек. Күбебез бүген сәламәтлек турында кайгыртабыз. Кеше нәрсәгә нәшләм? Әллә койларга бара. Ниндидер китаплар укый, ниндидер гимнастикалар белән ниндидер гимнастикалар башкара. Табибларга бара, әллә кемнәргә әллә кемнәргә ниндидер табиб ниндидер табиб бәләкәй генә бер ағзасы ағзасын төзәткәннән соң аллаһның рәхмәте белән ул аңа хәтта өйен бирергә әзер зур зур күчтәнәчләр алып килә ә синең аллаһ бу бұ өч йөз алтмыш буыныңны эшләтә син уйлап карадыңмы аллаһка рәхмәт әйтергә син уйлап карадыңмы шу буыннарың өчен аллаһка рәхмәт әйтергә Иртәгә берәр ағзаң, берәр буының туқтаса кем сиңа кайтара алыр аны? Әллә юкмы бүген зур-зур бай кешеләр тау-тау хәтле акчалары белән үзләренең тәннәрен сәламәтлекләрен кайтара алмыйлар. Аллаһ алгандан соң. Алар барлык байлыкларын бирләр иде, ләкин кайтара Шунга күра кызганышга каршы бүген безгә бұ нигъмет, бу нигъман Аллаһның нигъмәти дишликedik, тишлеклик. Хатта бер буын эшләмәсе, хатта бер буын эшләмәсе нинди э-э нинди койы. Нисек авыр кызә. Абу исҗәз атmış буын. Шунга күра башка агар кеше духа намазын оқи икән, духа намазы укан, ул